достар. Сәлем дуслар. Бүгін біз Паркхаус сауда үзәге янында Паркхаусның ішінде де социаль экспериментлар төшерәчәкбез. Кем белән икәнен сез инде таныгансыздыр. Бу Ләйсән Мухиева. Бу социаль эксперимент нәрсәдән гыйбарәт? Ләйсән үзенең сумкасын тотып, телефоннан сөйләшеп барганда мин аның артыннан шыпырт кына килеп, сумкасын алып урлап йөгереп китәчәкмен. Һәм инде кешеләрнең реакциялары ничек булыр? Бу социаль эксперименттан нәрсә килеп чыкканын без бергә күрәчәкбез. Birazdan yanağına çüt meni verip bitirmedi dostlar. Devam bitemiz. Дуслар, бүгінгі социаль экспериментimiz tamam. Инде Ләйсән, синең уй-фикерләрең, уй-кичерешләрең нинди? Килеп чыктымы бүгенге безнең социаль экспериментimiz? Ошадымы сиңа? Әйт әле, барысын да сөйлә. Миңа бик тә ошады. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Сезнең әкибәке пранк-шоуны яратып карыйм. Сезгә уңышлар телим. Рәхмәт сезгә. Саулыгыз дуслар, киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.